Гафурова Самира, ученица Пушкинского пролицея номер 78, 4 класс. Габдулла Тукай, Ана догасы. Менә кич, зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сәхрәләр тора балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт уйкуга талган. Урамда өрми этләр дә. Авыл үлгән, тавыш-тын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүннән соңра бер карчык намазлыкка утырган. Бар җиһаннан күңлене арчып. Күтәргән кул догага, Йә, диде, ул шунда үз угылым. Ходаем, ди, бәхетле булса иде, сөйгән газиз угылым. Тамадыр мәскинәмнең тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, шул догамы инде? Тәңре каршыңа бармас.